Продукция сатуда фермерларга ярдәм итү, кредитлар алу, авылга ярдәм итү программаларын гамәлгә ашыру. Бөгелмәдә авыл җирлегендә активлыкны үстерүгә багышланган киңәшмәдә сүз шулар хакында барды. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин төп бурычларны билгеләде. Республиканың көньяк-көнчыгышындагы 13 муниципаль берәмлекнең район, авыл җирлекләре башлыклары, фермерлар, хуҗалыклар җитәкчеләре фермер хуҗалыкларының эше белән танышты, проблемаларын да күтәреп чыктылар. Бу инде экзотика гына түгел, агробизнесның бер өлеше. Моннан 5 ел элек Эдуард Шәфигуллин тәвә кошлары фермасын оештырган. Тәвә йомыркаларын сатудан керем генә алып калмыйча, авыл туризмын үстерүне дә максат иткән. Перспективу вот именно создать большой объем именно страусов, чтобы было много яиц, а не так вот, да, у меня 2 самки, только 3 самца. Традицион авыл хуҗалыгы җитештерүнең үрнәге Янәшәдәге Батыр авылында. Марат Сиддиковның әти-әнисе 2000 еллар башында ук шәхси хуҗалыкта маллар асраган. Гаилә фермаларына ярдәм итү буенча республика программасы барлыкка килгән үк файдасын күргәннәр. Яшь фермер 105 баш мөгезле эретерлек асрый. Аларның 50-дән артыгы савым сыерлары. 335 гектар җир күп еллык үләннәр һәм ашлык үстерү өчен бирелгән. Фермаларда эшләүче 3 кешегә гаиләдә булыша. Хорошо то, что поддержали вовремя, потому что на свои средства как бы ты это все еще пока наберешь. Безгә үз вакытында булыштылар. Башлангыч этапта үзебезнең акча юк иде. Ныгып китәр өчен шактый акча алдык. Бу җитештерүне оештырып җибәрүгә нигез булды. Бөгелмә районында агросәнәгатьнең барлык юнәлешләре үсемлекчелек, сөт җитештерү, яшелчә, җиләк-җимеш эшкәртү белән шөгыльләнәләр. Аткан грант акчасына фермерлар 60 миллион сумнан артык акча алган, тик кайбер кыенлыклар белән дә очрашканнар. При вхождении в программы наши предприниматели сталкиваются с рядом проблем. Эшне башлаганда фермерлар кайбер кыенлыкларга да очрый. Җирне кимендә 7 елга арендага алу шарты булырга тиеш. Фермерларның үз счетларында әйләнештә йөрүче акча да җитәрлек түгел. Авыл җирлекләре җитәкчеләре, фермерлар, шәхси хуҗалыклар вәкилләре башта секцияләрдә эшләде. Аннан соң йомгаклау утырышына җыелдылар. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров кече предприятиеләргә ярдәм итүнең яңа программасы Агропрогрессның старт алуын хәбәр итте. Представляется на развитие субъектов малого предпринимательства в сумме до 30 миллионов рублей. Кеше бизнесны үстерүгә 30 миллион сумга кадәр акча бирү күздә тотыла. Кимендә 75% бәядән инвестицион кредит алу каралган. Исәп счетында акчаның 5% булырга тиеш. Кимендә 1 ел эшләүче товар җитештерүчеләргә 120 миллион сум грант бирү исәптә тотыла. Фәрит Мөхәммәтшин Икътисад министрлыгының авылга ярдәм итү программалары турында җитәрлек мәгълүмат бирмәвен дә әйтте. Күп кенә фермерлар әлегә кадәр бу мөмкинлекләр турында белми. Будьте активнее. Для чего это делается? Чтобы людям помочь. Это же возможность еще раз помочь людям. И через это улучшить показатели своего района, своей территории, своего бизнеса в конце концов. Для кого это делается? Бөгелмә районы авыл җирлекләрендә 29 клуб яки мәдәният йорты эшли. Һәрберсендә диярлек үз халык ансамбльләре, түгәрәкләре бар. Соколка авылындагы күп функцияле үзәк мисалында кунакларга авыл халкына ничек итеп уңайлыклар тудырырга кирәклеген күрсәттеләр. Авыл җирендә уңайлы яшәү шартлары булдыру кешеләрнең активлыгының нигезе бит. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Бөгелмә районы.